Идеядан bir төркем журналистлар, баш мөхәррирләр Санкт-Петербургта булып кайтты. Шул сәфәрдән Муса Җәлил эзләре буенча язылган Муса Җәлил исеменә кайсы мәктәп лаеклы дигән мәкалә укучыларыбызга герой шагыйрь һәм төньяк калада яшәүче милләттәшләребез тормышын киңрәк күзалларга мөмкинлек бирер. Тарих белән кызыксынучыларны Казанга нигез салыну белән бәйле мәкалә дә битараф калдырмастыр дип уйлыйбыз. Кукмара халкы элек-электән һөнәрчеләре, игенчеләре, гыйлемле, зыялы затлары белән аерылып торган. Монда укытучыларның роле аеруча зур булуын билгеләп үтәргә кирәктер. Әле дә булса, мәктәпләре яшь буынга аң белем таратуда, тәрбияле алмаш әзерләүдә нәтиҗәле эшләп килә. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, мәгариф идарәсе башлыгы Илфат Ильяс улы Әхмәдуллин белән булган "Каһарманнар үстергән Кукмара мәктәпләре" дигән баш астында бирелгән әңгәмәдә мәктәпләр тормышы киң яктыртыла. Мәгариф журналының февраль чыгарылышында Кукмара районы мәгариф эшчәнлегенә киң урын бирелә. Мәктәп директорлары катнашында узган түгәрәк өстәлдә туган телләрне саклау, гореф-гадәтләребезгә нигезләнеп белем һәм тәрбия бирү проблемалары күтәрелә. Ирешелгән уңышлар хакында әйтелә. Бу язма "Җан ачысы белән" дигән баш астында бирелгән. Әлеге төбәк укытучыларының балаларга белем һәм тәрбия бирүдә башкарган гамәлләре белән һөнәри тәҗрибә рубрикасында урнаштырылган дәресләре аша да танышырга мөмкин булыр. Кукмара зыялы халык дидем. Казан педагогия университеты профессоры, педагогия фәннәре докторы, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, Каюм Насыйри исемендәге премия лауреаты Чулпан Мөхәррәм кызы Харисова әлеге төбәкнең зур Сәрдәг авылыннан үсеп чыккан. Үзе укыган мәктәптә хезмәт юлын башлаган, бүгенге көндә Татарстанның атказанган укытучысы исеменә, мәгарифтәге казанышлары һәм мактаулы остаз билгеләренә ия галим ул. Уфалладан башланган игелекле хезмәт дигән язма әлеге галим барлык педагогларның укытучысы Чулпан ханым Харисова турында. Шушы мәктәптә белем алган шәхесләрне олы хөрмәт белән искә ала Чулпан ханым. Алар арасында социалистик хезмәт герое Камил Шакиров, Татарстанның халык шагыйре Газинур Мурат, медицина фәннәре докторы Васил Зиятдинов, чаңгы спорты буенча дөнья чемпионы Ания Галимуллина һәм башка фидакар затлар бар. Чулпан Мөхәррәм кызы бу көннәрдә үзенең гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Форсаттан файдаланып, аны күп санлы шәкертләре исеменнән олы юбилей белән тәбрик итәбез. Галим-мөгаллимнәрдән торган Харисовлар гаиләсенә гомер юлыгыз озын, нурлы булсын дип телибез.